Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна Аллаһ юдхилул лазина аману ва амилус салихати җаннатин таҗри мин тахтиха ал-анһар. Валлазина кафару ва ятаматтаун ва якулун кама та'кул ан'ам ван нару масван лахум. Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, дөреслектә Аллаһ Субхану ва Тааля кертәчәк мөэминнәрне һәм инде бу мөэминнәр инде Расулебезнең юлын алды, сахабәләрнең юлын сайлады һәм инде алар гамәл кылдылар, аларны җәннәткә, кайсыларында елгалар агыр. Һәм инде кәферләр дип әйтә, алар инде ләззәт алалар шушы дөньядан. Һәм инде ашыйлар ди, ничек хайваннар ашый, чамасын белмиләр. Алар инде, аларның урыннары утта, диде. Вә кулу вәшрабу вә лә тусрифу иннәһу лә юхиббул мусрифин, диде безнең өчен Раббыбыз Аллаһ. Ашагыз, эчегез, ләкин исраф кылмагыз, диде.